Кояшсыз да яшәргә әзер. Ансыз күнегелер ничекте. Елмаюың калсын. Илах нурын алыштырыр өчен. Шул җитә. Мин сусаудан тилмерергә риза. Әйткәннәрем буш сүз булмасын. Кизләү кебек күзләреңне эчим. Чәчләреңнең сыйпыйм елгасын. Мин хавасыз йөзгә җитә алам. Кем кабатлар шуның ишедим. Караңгыда дөнья уйга баткач, сулыш алуыңны ишетим. Миңа табын тулы нигъмәт нигә? Ни югалттым соң мин ул табында? Иреннәрең, шияләрдән кызыл, хөрмәләрдән татлы чагында. Син барында мин мәңге бәхетле. Тик сынауның бирсәң авырын, бер мизгелдә сукыр, тын җитмәүчән һәм тәм сизмәс булып калырмын.